Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hürmetli tamaşaçılar, bizim bugünkü tapşırığımızın kahramanı deb aytganda Erik Zakirov. O indi 30 yıllık tecrübesi var. Harekette bereket deb yaşay. Aydangiz bizga da bir master class ko'rsatdingiz ali Erik abi. Necha yigirib ko'rsating Ay, mana bizga bir kengash narsadan boshlarga men kiyinib keldim endi shushlay. No kichkinagina endi razmenka sira kerak. Qo'llarni silkitirga, vilaytirga, oyoqlarni silkib olirga qiyilsin deb. Ana razilak Alga tabi iyidirge, şugarga azizlakkina yazib jibergan narsam. Andan jigire boshlarga endi. Ishigirab yugurgasin. Kim nechik irangan kichkina shaqdan barimiz da yigiramiz deydi. Shuna ko'ra shular yigirib. Aydangiz ketdik avaysa. Tabiiy. Ketdik. Erik Zakirov kibiklarni jengil suyakli deb yirtajar tilli xalqimiz. Harakatchan zamondoshimizning yigirik umr yo'llarini to'xtalishlar yasab olg'ali. Huzur tabiat quchog'ida yashil, sari qizg'iq yaproqlar lipirdashgan malda Buva rayonining Isak avulida tug'an zamondoshimiz. Albatta, avul indul har bir kishining tarbiyachisi. Birinchi dars turmush darslarini ila g'aylada aning atiying bersa senga iratsalar, ikkinchi sen uramga chiqib eri boshlag'ach jamiyat bilan birinchi taqib shirashqash, shundan ulardan da dars ola boshlaysan. Anarsan g'aylada nechikdir ilkanlarga ihtirom bo'luvi, ya'ni tiblaning silashganda shunday baba, shunday abi deb tega hurmat etib silashsalar, ular silashgach senga balaga da kuchayibdi. Iriksizdan kishilarni ehtirom etishga kerak degan fikr. Anlarsan Allohga qarshi aytmasga, avulning bit o'zining har birisining qonunlari var. O qonunlar ana ota-onaga iratib bitira olmay. Ana turmush o'zi irata. Kishilar bilan nechak silashlarga, kishilarning xizmatini ko'rib, ularning turmushini bilib, shunga avul bikni yordamchi. Кеше яшьтән авыл кануннарын төшенеп үскән Erik Zakirov хәзер үзе туган авылының төп ярдәмчесе. Үз төбәге, аның киләчәген яхшырту турында ул аерым бер хис белән рәхәтләнеп сөйли. Эш тәҗрибәсе белән кайчак радио тыңлаучылар белән дә уртаклаша. Мен аны утырып торганын да күргәнем юк, ял иткәнен дә күргәнем юк. Ул гел хәрәкәттә гел эзләнә. Авыл халкына эш булсын дип, күркә үстерү менә фирмасы оештырып җибәрде. Хатын-кызларга эш булсын дип, мәктәпнең бушап калган өлешендә тегү цехлары ачып җибәрделәр. Аларга әле мастер-класслар уздырып өйрәттеләр. Аннан соң, әгәр анда яшьләр кайтса, эшләргә урнашсалар, аларга яшәргә урын булсын дип, бер ике Üç kvartirda yığıştırıp җибәргән bütün şartları yaşarıp kaytır, işli başlar, avul şulay kengayır, avulda tağın balalar artır deyip. Balalar degenler, balalar için, balalarının sport meydançığı, hatta kurs avullarda da kelip şunda oynayırlar balalar. Авыл халкының рәхмәте Erik Zakirov өчен иң кадерлесе. Авылның мөхтәрәм укытучылары булган әнисе Рауза һәм әтисе Мөнир йөзенә кызыллык китермәде ул. Апасы Ираида да, сеңлесе Зифа да әти-әни һөнәренә тугры калып, Закировлар нәселенең лаеклы дәвамчылары, дугачылары булып яши. Дугачылары дигәннән авылның иман йортын сафка бастыру эшендә Erik Zakirov дини күтәрелеш чорында беренчеләрдән булып башлый. Исәк һәм Әлки авылларында Сабан туе бәйрәме, уйнагыз гармуннар регион-ара бәйгеләрен уздыруны Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре башлап йөри. Замандашыбыз Erik Zakirov оешканнан бирле диярлек әлеге иҗтимагый оешманың президенты. Biz үзебезнең елда була торган очрашуыбызны башлап җибәрәбез. Erik Zakirov бер кайчанда казанышларында тукталып калмый. Тәҗрибәсен камилләштерә, яңа техника, технологияны үзләштерә. Безнең дуслык инде аның белән беренче танышкан яшьлек чорларындагы партия эшендәге очрашудан башланды. Ул партия комитетында инструктор булу вакытта эшли башлаган вакытыннан хәтерлим мин аны. Һәм хәтта безнең районның авыл хуҗалыгы эшләре буенча куратор иде. Менә шул вакытта башланып киткән безнең танышлык ул матур бер дуслык булып гомер буе дәвам итә. Бу шәхес турында мин аның менә бик төпле булуын,
һәм һәр нәрсәне үлчәп, санап, акылы күңел аша үткәреп кенә ул сиңа үз фикерен җиткерә торган булуы. Һәм инде бәлки нәселдән килә торганда укытучылар гаиләсендә үскән егет бит инде менә аның акылы, зирәклеге һәм эшне белеп эшләү миңа һәрчак ниндидер бер соклану уята иде миндә. Аның белән мөнәсәбәтләр әле дә дуслык мөнәсәбәте дәвам итә. Еш аралашабыз, киңәшәбез. Аның өстенә ул менә туган җирен бик ярата бит инде, чөнки якташлык җәмгыятенең җитәкче буларак та алар бик матур һәм бик күп эшләр башкаралар. Казанда яшәүче буа егетләре берләшеп якташлыкны алар инде күп еллар дәвамында республикада иң уңышлы эшләүче якташлык җәмгыятьләренең берсе. Первое место. Местная общественная организация города Казани «Буинское землячество». Буа төбәгенең күренекле шәхесләренә багышланган китаплар бастыру, районның республикада тиңе булмаган энциклопедиясын эшләтү, Бакый ага урманчы музейын төзетү эшен башлап йөрү дисеңме, булар бит иҗтимагый эш булса да, даими эшчәнлек алып баруны таләп итә. Аннан тыш бит әле төп эш тә бар. Ирек Закиров Татагропромстрой оешмасының генераль директоры. Агропромстройга җитәкче кирәк булды. Перестройка вакытлары, партияның кыш вакытлары вакытта бу альтернатива куеп, обком кабинет министров обкомга каршы дип әйтеп булмый инде аны. Ул вакытта китте бит инде альтернативный выборлар. Үзе хотя обком партияны дип уйламаган иде, аны куярга агропромстройга. Ул колхоз, совхозлар буенча бер единственный строительная организация бит инде. Шул вакытта Ирек Мөниров курыкмыйча куйды үзенең кандидатурасын. Шуны бөтен делегатлар, ул инде самоуна шәрликләр районнардан җыелды бит инде, полный зал, тайны голосование белән. Шунда Ирек Мөниров җиңде. Менә аның характеры, шул вакытта турылыклыгы, туры булуы, аны халык күрсәтте. Районнарда ул вакытта агропромстройнан башка беркемдә төзүш аббармый. Ул аббармый мәктәпләрендә, больницаларында да, бөтен нәрсәне фирмаларында бөтен нәрсәне ул төзеп барды. Һәм аны агачлар турки 90-нчы самый авыр вакытта. Күрәсең, төзүче һөнәрен үзләштерүчеләр гаилә нигезендә нык итеп кора. Безнең тулы гаилә булгач, әти-әни белән бергә торгач, эш бала без семьяда. Шуңа күрә бөтен гаиләнең кадерлеге безгә сеңде. Бөтен туганнар белән аралашабыз, бергә җыелабыз. Әти безнең барыбызны да җыя. Бәйрәмсезме, бәйрәм беләнме, любой сәбәпме, день строителе мандам, туган кеме нәрсә, любой бәйрәмбез җыелабыз бөтенебез бергә. Балалар белән, анаклар белән шулай оешып барыбыз да. Вакыт бергә үткәрәбез, күңелле, ансына бик рәхмәтле. Без балаларга да өйрәтәбез, күрсәтәбез, менә ничегрәк аралашырга кирәк туганнар арасында. Алар аны күреп, үрнәк алып үссеннәр инде, үсәләр. Шулай. Һәр кешенең тормышында гаилә традицияләре, атасыннан улына, анасыннан кызына күчкән гореф-гадәтләр озата килә. Мин бик бәхетле, әлеге көндә дә әти-әнием янымда яши, бөтенебез бергә. Безнең өчен әти һәр вакытта да үрнәк булды. Ул бик хезмәтчән, бик максатчан кеше. Бүгенге көндә мин дә бик бәхетле, эш балам исән сау, ирем исән сау, Аллага шөкер. Балалар өчесе эш төрле дип әйтим инде мин. Айдары иң йомшаграгы, онсы әле бер 7 яшьтә, әни син картаясыңмы, картайгач үләсеңме дип җылап та җибәрде. Мин аңа шаккаттым ул турында. Алиясы әтисенә күбрәк тарткан, усаграк дип әйтим инде. Дамир икесенең дә сыйфатын алган. Ондай да, мондай да. Балаларга үрнәк әти, аныкларга үрнәк бабайның яраткан шөгыле дә бар. Ул чәчәкләр үстерергә ярата. Быел безнең хәләл җифетем Лариса белән өйләнешкәнгә 50 ел узып китте инде. Шуңа күрә һәр вакытта чәчәк бүләк иткәнне ярата. Аңа да бер чәчәк кисеп бирим әле, үзе шикелле матур чәчәк. Шәнешкеләрдә бар Кәншә Розаның хатын кызың да шәнешкеләре белән кайвакта, әмма ләкин хәләл җифет бердән бер. Менә ничек килешеп тора, күлмәгенә дә килешеп тора. Гаиләдә яраткан әти, бабай, эштә мөхтәрәм җитәкче,
Туган авылы исәктә безнең Ирек абый якташлык җәмгыятендә әйдаман. Менә ничек була икән ул хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәүнең нәтиҗәсе.